Maceralarni yaratam men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Kim olamda? Mening bilan birga yuring. Kim sog'ishni yo'qqa chiqararga tiling. Kim u yolg'on? Ekronga tikilib qarang. Kim u bilmay? Shular tezdan bilirlar. Konsoni, konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Aldagı seriyede. Туган күнең белән котлыйм, әнием. Мин сине яратам. Мин аны кадерләп саклармын. Манасы купоннар. Аларны да үзем ясадым, булышырга кирәк булса. Беренче купон Супер Консунидан яңа сыгылган әфлисун сута. Түкмәскә тырыш, бер кайчанда тоз салма. Мин дөньядагы иң бәхетле әни. Я, торт ашыйбызмы? Мин аш. Тәмле күренә. Кайдан алдың аны? Теге яңа кибеттәнме? Кем? Минме? Үзегез пешергәнсез дип уйладым. Туган көнең котлы булсын, әнием. Теләк, теләк. Хан кызы. Аждаһаларны җиңүче. Гали җәнәпләре, мин ул аждаһаны җиңдем. Аның сулышы әле дә хәтеремдә. Исе начар идеме? Бик начар. Шулай итеп, кыю каһарман патшалыкны аждаһадан коткарды. Тешегезне чистартырга онытмагыз. Аждаһаның сулышы берәүгә дә ошамый. Афәрин! Афәрин! Беләсеңме? Син бик әйбәт агач идең. Шулай бит, Хлоя. Яхшырак агачны очратканыбыз да юк. Минем агач буласым килми, әнием. Мин ханәкәләрне яратам. Алар шибәр. Рольләре дә мөһим. Бөтен рольләр дә мөһим. Һәрберсе үзенчә. Тик минеке түгел. Агачка беркем игътибар итми. Баканы уйнарга да кызыграк. Мин бит кыланырга бик яратам. Синең әйбәт килеп чыга дип әйткән идең бит. Син бик сәләтле актриса. Алайса нишләп миңа яхшырак роль бирмәделәр? Миннән шәп ат килеп чыгар иде. Андый роль булмагач, шул ахмак агач кына калды. Әйбәт агач. Әнием, син мине ишетмисең, аңламыйсың да. Аңлыйм. Синең үз сәләтеңне күрсәтәсе килә. Башкаларның да шулаймы? Я инде шу. Алай гадел түгел. Әйе, таптым. Консуни, зинһар өчен бик каты тавышланма инде. Мин йокларга ятмакчы идем. Нидән көләсең? Бу ханәкә күлмәге. Ул матур, тик сиңа кечкенә. Синең буең бик озын. Бөтен дөнья буйлап эзләсәң дә мәзәгрәк нәрсә табылмас. Менә сиңа. Консуни, күлмәгең бик матур. Ләкин син үскәнсең. Сиңа зуррак күлмәк кирәк. Белмим инде, миңа ошый. Йыртылганчы сал тизрәк. Ник кәефең юк, дустым? Күлмәгем йыртылды. Матур итеп киенәсем килгән иде, булмады. Бу киемдә ничек ханәкә булыйм? Минем кәштүнем юк. Нәрсә дә булса уйлап табарбыз. Йә, ни диярсең? Бу бик катлаулы. Купшы күлмәк кирәк, әле тагын таш белән читек. Бик күп нәрсә анда. Әнә ничек икән? Туктале. Юк, барып чыкмас.
Үзең беләсең бит, мин һәр вакыт ярдәмгә әзер. Киттек. Сәйо, син дөньядагы иң яхшы дус. Киләсе сериядә. Менә бәлә. Соңгыра бу. Булай булмый. Ханека Кансуни, син кайда? Озак маташасың. Йөгерәм. Көттергәнем өчен гафу, әфәндем. Кансуни, дәресне башлыйбыз. Башта йөрешең турында. Тигезләнешне сакла, ышанычлы адым белән атла. Ханәкә бар нәрсәне белергә тиеш. Һич югы кайбер нәрсәләрне белү зарур. Алга таба. Бу хәлне барысы да белә. Баканың бер өчен кыюлык кирәк. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.